Сәлем. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст. Без бүген һаманда иләрдә утырып яңа подкастны яздырабыз. Бүгенге тема алып баручылар, тамадалар, күңел ачу өлкәсенең тынып калуы турында һәм минем белән бергә шушы подкастта әңгәмәгә кушылачак Татарның популяр алып баручылары Айваз Садыров һәм Гөлназ Сәфәрова. Гөлназ, ишетәсезме мине? Исәнмесез, әйе, бик яхшы ишетәбез. Казаннан сезгә зур сәламнәр. Айваз. Эльвира, дөрес. Мин дә ишетәм, дөрес әйтә башлаган идегез. Татарстанның ат казанган артисты дип дәвам итеп, бетерегез инде Гөлназны тулысынча игълан итәр өчен. Ул шуны көтте бит. Гөлназ Татарстанның ат казанган артисты. Рәхмәт. Ничек сезнең кәйфләр? Сез күрәм өйдә, без Skype аша яздырабыз бу подкастны. Күрәм сез өйдә, Айвазның агач стеналар, шундый рәхәт, җылы. Караватында күреп алдык. Караваттан ерак китми бугай. Менә ничек хәзер сезнең әлегесе вакытта, әлегесе сез вакытта моны ниндидер бер әзрәк кенә булса да ял итү һәм әзрәк кенә булса да туктап тору буларак кабул итәсезме? Яки бик борчуда, паникада? Нәрсә бу? Гөлназ, башлап җибәр, әйдә. Беләсезме, мин үземнән чыгып әйтәм, мин эмоциональ кеше буларак, минем кәефем, анда уйларым, алар гел алмашынып торалар. Бер көнне мин шулай уйлыйм, икенче көнне мин тегеләйрәк уйлыйм. Әлбәттә, бу дөнья күләм ситуацияны күзәтеп, анализлап һәм менә шушы ситуация эчендә яшәгән кеше буларак мин борчылам. Бүтән кешеләр кебек борчылам, ул нәрсә булып бетәр. Иң куркынычы минем өчен ул билгесезлек. Кайчан бетәр? Нәрсә була? Туганнарга тимиме, якыннарга тимиме, кешеләргә тимиме бу? Үлүчеләр ничек? Менә бу ситуацияны анализлау һәрвакыт информация эзләү, мәгълүмат эзләү бу турыда ничек? Нәрсә? Ул кешене бик баса, бик бетерә торган нәрсә, билгесезлек бик куркыта торган нәрсә дип әйтердем мин, фактор. Ләкин әлбәттә мин моннан качарга тырышам. Начар уйларны кертмәскә тырышам башка һәм үземне позитив якка этәрәм. Гөлназны шулай уйла, тегеләй уйла, бу турыда уйлама дип, ниндидер эш табырга тырышам үземә. Ләкин әгәр дә без әлбәттә моның минуслары бик күп, минуслары турында сөйләмче, плюслары турында әйтә башласак, мин гомеремдә беренче тапкыр шуның хәтле күп өйдә утырам. Гомеремдә беренче тапкыр. Мин гел уйлыйдым, бер генә көн булса да, менә йокым туйганчы менә йокларым. Ике генә көн дип Худайдан сорыйдым. Ой, менә 11-гә хәтле йоклап булырмы икән? 3 көн рәттән, мәсәлән, дип уйлыйдым. Чөнки отпуск вакытында да тегендә йөгерергә кирәк, монда йөгерергә кирәк. Мин отпуск дигән әйберне белми идем, барыбер кайдыр барасың, барыбер нәрсә планлаштырасың. Ә монда чыгып китү белән бәйле планнар төзи алмыйсың. Шуңа күрә син өең эчендә. Ләкин мин моны теге бөтен кешеләргә дә шулай дип киңәш итердем. Син төрмәдә утырасың, сине бикләгәннәр һәм син чыга алмыйсың дип кабул итмәскә, ә киресенчә, миңа рәхәт. Мин нәрсә эшлисем килә, шуны эшли алам дип кабул итәргә кирәк дип уйлыйм. Минем әни әйтә, утырыгыз ди, өйдән утырудан курыкмагыз. Кешеләр бит әле еллар буена, ничә еллар буе төрмәләрдә утыра ди. Мин шуны күз алдыма китерәм, шуны уйлыйм. Без ярыйсы миңа язалар. Сез ярый үз өегездә ишек алдына чыга аласыз дип, без фатирда дип. Ну ничек кабул итәсең бит ул, ничек үткәрәсең бу вакытны? Шуңа күрә мин вакытны рациональ бүлеп, моны бары тик үзеңә файдага гына тутарга тутам үзем дә һәм кешеләргә дә киңәштем, тутарга тырышам дип әйтим. Чөнки була тик төшенкелеккә бирелгән моментлар. Кичә мин мәсәлән көне буе фильмнар карап, сериал карап, ой, нәрсә була инде хәзер дип уйлап яттым. Ниндине карадың, Гөлназ? Нинди фильм, нинди сериал? Мин Содержанки фильмын карап яттым. Безнең замананың Заражениене карамадыңмы әле? Заражение. Менә мин беләсем, мин кинокритикларны тыңлыйм. Алар әйтәләр, хәзерге вакытта менә андый фильмнарны карарга катгый рәвештә ярамый диләр. Чөнки кешенең психикасы булай да теге куркыныч астында, мин әле заражениене карап ятсам, анасы мин гомумән депрессиягә китә алам. Ярар мин, бар бит теге психик халәте тотырлык булмаган кешеләр, андыйларны карый күрмәсеннәр иде. Комедия, ниндидер, рухны күтәрә торган фильмнар дип әйтик. Алла бирсә бетәр бу ситуация, без моңа Аллага шөкер бетте дип карарбыз, ләкин менә моннан без бергә чыгарга тиешбез бу юлдан. Кемдер яза миңа Инстаграмга
Менә ашап ятасыз монда, ипотека, кредит, кемдә юк соң ул? Ул айвазда да булырга мөмкин, мин белмим, бар дип әйтмим. Ул миндә дә бар, синдә дә бар, тегендә дә бар. Без бит барыбыз да бу ситуация, безнең бизнесыбыз яна, безнең барыбызны да менә безне алып баручылар буларак та, миңа сценарийда кушучы юк, хәзер сценарий яз әле дип. Мин тапшыруларны төшерә алмыйм, бөтен җирдә стоп, әйме? Мин үземдә бик күп акчалар югалтам, минем дә түлисе җирләрем бар, миңа да түләргә кирәк. Ләкин без бит барыбыз да бу ситуация. Минем акыллы әбием ул һәрвакытны прагматик, ул һәрвакытны дөрес фикерләр әйтә һәм ул булай ди. Ил белән күтәрербез. Илгә килгән кайгы бит бу менә. Бу ил белән бергә күтәрербез. Шуңа күрә куркырга кирәкми. Бу аерым йортка шакыган кайгы һәм афәт түгел. Илгә килгән афәт һәм без моны ил белән Алла берсә күтәрәчәкбез. Әйе, дөньяга хәтта килгән. Дөньяга, әйе. Килгән. Бөтен дөньяда шушындый. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Айваз, сезнең менә нинди фикерләр һәм сез бит әле радиодан да киттегез, әйме? Ничек менә эшләп ятасыз өйдә? Менә Гөлназны тыңлап тордым да, мин инде әлеге пандемия тизрәк бетер дип уйлап куйдым Гөлназның сөйләвенә караганда. Аллаһка шөкер, Гөлназ сөйләп бетерде. Күрәсезме, менә мин инде аңа менә бу настройны бирә алдым. Әгәр дә мен әйтсәм, булмый әле, утырабыз ярты ел менә нәрсә эшләрбез, акчамда юк, нәрсә түләрмен, бетте. Юк, Гөлназ, дөресен әйткәндә, минем гомумән, миндә негатив гомумән юк. Беренчедән, менә әйдә ике өлешкә бүләсе килә минем. Әйме әлеге халәтне. Беренчесе, Гөлназ әйтмешли, менә өйгә утыру һәм өйдә бикләнеп утыру белән туган хисләргә бәйле булса, икенчесе экономик кризис белән, яисә финанс кризис белән, булачак финанс кризис белән бәйле фикерләр. Өйдә утырырга караганда мин гомумән негатив кичермим, чөнки менә агач йорт дисез бит, мин вакытында Арчага кайтып китә алдым. Без Арчада әти, яни үз йорты белән тора, һәм әле шул гына түгел, безнең йорт ул шәһәр читендә. Шәһәр читендә безнең хәтта мөмкинлек бар кич белән дә, хәтта көндез дә табигатькә чыгып кирергә, кеше булмаган урынга дип әйтәсем килә. Монда самоизоляция, өйдә изоляция ул бит кеше күп булмаган урыннарда йөрү дигәнне аңлата. Шуңа күрә мин үзем генә, хәтта менә монда урманга чыгып керәм, көндез, бер кеше булмаганда. Мин моны изоляция дип саныйм, дөресрәгә таләпләрен үтим дип саныйм, ләкин шуңа да карамастан өйдә бикләнеп утырмыйм. Шуңа күрә өй белән бәйле, йортта утыру белән бәйле минем гомумән ниндидер паника, курку юк. Һәм бер парадокс кына бар, киресенчә менә өйдә утырганда вакыт күп, өйдә утыра башлар алдыннан мин эшләремне башкарырмын дип уйлаган идем. Парадокс шунда, кайсына тотынырга белмим, кайсын башларга белмим. Һәм шул рәвешле кайбер көннәр бушка уза. Әле шундый бер хис бар, әле безнең алда көннәр бар. Икенчесе, менә шул хәзер минем диссертация үстендә эш бар, мин үзебезнең журналистика факультетының аспирантурасында укыйм. Һәм миңа тагын бер елдан тапшырырга кирәк диссертацияны, кандидатлык диссертациясын. Аны язырмын дигәнем, аңа да тотына алмыйм. Тагын ниндидер үземнең проектлар эшләр бар. Кайсысында тотына белгән юк, ниндидер бер концентрация тотып булмый. Әйтәм бит, ничектер җәелеп китү. Бу парадокс. Киресенчә, менә эшләгән вакытта аяк өстендә әйберләр күбрәк эшләнә, күбрәк башкарыла. Дөрес, әйе. Инде экономик, финанс ниндидер стабильсезлеккә килгәндә, чыннан да Гөлназ белән килешәм. Татар кешесе бит ул нишли, кешенең кайгысына күбрәк кайгыра дигәндәй, бу миңа гына түгел, бөтен кешегә кагыла дигән уй сине тынычландыра. Ягъни мәсәлән, син хәтта өлкәләп кенә дә түгел, монда бармак белән генә санарлыктыр, хәтта бизнес өлкәсендәге бүгенге көндә плюска эшләүче хезмәтләрне шул ук йортка ризык алып килү, ниндидер онлайн сфералар булырга мөмкин, әйме? 2% икән барсы, әгәр дә экономиканы алсак, 2% менә шушы эшкуарлар гына, алар хәзер акча эшли ала. Бу бик аз бит инде 2%. Калганнар бу барыбызның да башына төште, шуңа күрә менә шушы фактор, мин моны шаярып әйтәм инде, кешене тынычландыра барыбер. Шуңа күрә менә Гөлназның әбисе әйткән сүздә ул гомум алганда шуңа килеп тоташа бит инде. Бөтен кешенең өстенә төшкәнлектән әлеге ситуация бергә нулләшеп, шундый яңа сүз бар бит хәзер, нулләшү, нулдән башларга әзербез без яңадан. Ләкин узакка барды дип уйлыйм, чөнки кризислар күп булды.
һәрберсе куркыта торган иде. 14 елдагысы да доллар 200% артканлыктан. Ул вакытта да заказ юкка чыгарды. Аңа карап юкка чыкмый ул. Ниндидер күпмедер вакыттан соң бер стабильләшә ситуация. Һәм шушы стабильләшкәндә кеше яңа алымнарга өйрәнә. Ничектер бер селкетеп җибәрә. Мин бу хакта әле күптән түгел үземнең Instagramда влогта да әйткән идем. Бу кешенең ниндидер рәхәтлегенә чыдаша алмаган вакытта бер кешене селкетеп җибәрү булды. Чөнки чыннан да кеше бит ул кайгыга да түзә ала. Ә менә рәхәткә түзә алмый. Рәхәткә теге аның майына чыдый алмыйча ул рәхәт туймый башлый. Ә менә бер кайгы төшеп шушы кайгыны җиңгәндә аңа рәхәт була. Әйе, менә ул да бар, ансы да бар. Ә менә сез хәзер әле ярый ниндидер проектларыгыз бар, кемдәрдер сезнең ниндидер эшегез дә булырга мөмкин. Менә артистлар, сабан туйлар да булмас индеме? Сез ама ничек фаразлыйсыз? Булыр дисезме быел? Башкортстанда менә әйттеләр, булмый диделәр инде сабан. Yo, мин булмый дип уйлыйм, чөнки алай булмый бит инде ул. Бер ай өйдә утырдың да, мәсәлән, 2 ай өйдә утырдың да, аннан башланды, китте гастрольләр, кеше халык җыела, ди мәсәлән, анда сабан туйлар башланып китә. Мин бу хәл булмас дип уйлыйм. Ну, бу әгәр дә без моны теге аек акыл белән фикерләшсәк, бу булырга тиеш тә түгел, чөнки ничек инде без утырдык, ничектер бу эпидемиядан качтык һәм аннан соң таң вспышка килеп чыгарга мөмкиндер бер шушындай бәйрәм аркасында. Шуңа булырга тиеш тә түгел дип саныйм алар. Гәрчә мин бу өлкәдә эшләсәм һәм шушы өлкәдә акчаларымны югалтсам да, алар булырга тиеш түгел дип саныйм, чөнки кешенең кешелеккә, сәламәтлегенә зыян салырга мөмкин. Бу теге артистлар нишләп бетәр дигән, артистлар гына түгел монда инде, Айваз әйтмешли, бөтен өлкә кешеләре дә артистлар гына түгел монда, шул ук бизнес, шул ук нәрсәдер сатучылар. Алар бөтенсе дә зыян күрәчәк һәм барыбер дә әкрен-әкренләп без бу ситуациядан чыгырбыз, бу авырлыкларны җиңербез һәм күпмедер вакыт үткәннән соң барысы да әкрен-әкренләп үз форматына кайтыр, үз урынына кайтыр һәм менә шулай кабаттан үз агымына кайтып дип әйтик, шулай яши башларбыз дигән өметтә калабыз. Шулай булачак та инде Алла бирсә. Азатлык радиосы Татарча подкаст. Менә Гөлназ, сезнең мин тапшыру да бар. Сез ул мин тапшыруын дәвам итәчәксезме, яки ул элеккеләрен генә чыгып торамы әле? Ничегрәк менә бу мин тапшыру белән? Әлбәттә дәвам итмибез, съемкалар туктатылды. Менә бу карантин башланыр алдыннан булды бит инде әле чит илләрдәге ситуацияларны күзәттек без. Һәм халык әйтте, юк, безгә килми, бездә булмый. Ләкин минем чит илдә дусларым яши, күп яши. Һәм минем иң якын дусларымның берсе, ул Сан-Франциско, Калифорниядә яши. Һәм без аны белән гел элемтәрдә тордык. Аларда бу эш Италияләрдән соң килде дә, 2 атнадан соң безгә дә аларның хәлләре килеп торды. Менә алардан сәр була, 2 атнадан соң көннән соң безгә килә. Нәрсәдер була, 2 атнадан соң көннән соң безгә килә. Һәм ул мине гел кисәтеп торды. Шулай булачак сездә, булай булачак. Аннан карантинга утырачаксыз. Мәйтәм, булыр микән? Булачак сездә дә булачак дип инде. Шуңа күрә мин үземнең съемочный команданы җыеп, ускоренный рәвештә, дип әйтик, тизләткән рәвештә, мин тапшыруның мөмкин кадәр күбрәк чыгарылышларын төшереп калырга тырыштым. Атнасына 1 түгел, атнасына 2 тапшыру төшердек, монтаж ясадык. Шуңа күрә минем менә апрельне тутырырлык әле тапшыруларым бар. Ул бит атна сайын чыга торган тапшыру. Әлбәттә мин аны хәзер төшерә алмыйм, чөнки мин төшерәм кеше җыелган җирләрдә, ул кибетләрдә, ул матурлык салоннарында, анда чыгарга ярамый хәзер. Һәм мин кешене дә минем төрле республиканың төрле районнарыннан, шәһәрләреннән хатын-кызлар, ирадлар килә. Аларны да чакыртып китереп булмый хәзер. Шуңа күрә апрельгә җитәрлек әле тапшыруларым бар, ләкин инде менә әгәр дә майда утыра калсак, анда инде кабатлауларга әлбәттә мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк, кабатлаулар куячакбыз. Бер яктан зур плюстадыр безнең шуннан да чит илләрнең, шул ук Европа илләре, Американың безгә үрнәк булуы ниндидер яктан, менә аларда булган, бездә булачагын без беләбез. Бу бер яктан яхшы, без аңа әзерләнәбез. Икенче яктан бу начар дип саныйм, чөнки безнең дәүләтнең кимчилеге бу соңга калып башкаруында шушындый чараларны. Чөнки нәкъ шуның аркасында без вакытында тиешле чараларны кертә алмыйбыз. Без килеп төртелгәч кенә аңлыйбыз, үз вакытында, үз дулкынында керткән булсалар,
безгә аны җиңелрәк булыр иде. Без бит инде күрәбез аны хәтта дәүләт тә күрә белә, ләкин ни өчендер, ни эш икәнен без хәтта күпләр аңлый да инде аның, әйме? Монда нидер сәяси факторлар да бар аның. Ул турыда кирип китмик. Ләкин менә шушы соңга калуы кыенлаштыра бит ситуацияны. Күрәбез, беләбез. Ләкин менә ике атнага соңрак башлыйбыз. Ни өчен аны сузарга, шушы хәл буласын белә турып, ни өчен сузарга? Сузган сайын ул тагы да кискенләшә генә. Yani һәм аннары инде тагын да кырысрак чаралар күрергә туры килә. Әлбәттә, кырысрак чаралар һәм шул ук экономикага тагы бер кат килеп бәрә, кешенең яшәешенә килеп бәрә. Шуңа күрә ул яктан әлбәттә инде безнең менә зур минусы шунда. Үзебезнең менә хәтта дәүләттән башлап гади кешегә кадәр бара әлеге мисал. Кадәр. Мин дә шуны әйтәсем, кешегә килеп торалар, без кайбер җавапсыз кешеләргә, күпме кешеләр безнең янда, менә шул эштә безнең, мәсәлән, офиста алыйк, аралашабыз анда. Менә бу коронавирус әле, менә бу вирус башланган мәлдә, инде җитди булырга өндәделәр. Информация тыңлыйбыз, ләкин кешеләр бит ахырга хәтле кайберәүләр. Минем инде путевкам алынып куйган һәм мин барачакмын. Булды, битте, җитте. Һәм ике баласын алып, ой, каникул җитте, Аллага шөкер. Без хәзер очабыз Доминиканага. Мин бер кыз белән үзем аралаштым. Син аңлыйсыңмы, син балаларыңны куркыныч астына куясың, кешеләрнең тормышын. Минем инде путевкам түләнгән, мин барам, мин моңа ышанмыйм. Киттеләр бөтенсе Доминиканага, киттеләр Вьетнамга, аннан соң Доминиканадан язып яталар. Видео мөрәҗәгатьләр. Без сезнең гражданнар, исәнмесез? Зинһар өчен безне кайтарыгыз. Без үз теләгебез белән монда килмәдек. Кем теләге белән сез анда бардыгыз? Аңлашыла акча, монда шулай ук Айваз әйтмешли, әгәр дә без сәясәткә кирип китсәк, бар шундый моментта сатканнар путевкаларны һәм кешегә акчаны кайтармыйлар. Әгәр дә мондай ситуация килеп чыккан икән, мин кешеләрне дә аңлыйм. Кешеләр акчаларын биргәннәр, анда белмим, 1 ел җыйганнар кемдер ярты ел җыйган. Алдан планлаштырганнар һәм әлеге юлламаларны алганнар һәм аларга кире акча кайтармыйлар. Бу кешедә дә гаеп бар, ул акчасы чукынсын дип анда бармаска тиеш. Ләкин кемдер бит шундый фактор бар, кеше акчасын юкка чыгара алмый. Ул менә ул бара, үлсә үлә, ләкин акчасын юкка чыгармый. Андый ситуациядә бит инде шушы турфирмалар акчаны кайтарырга тиешләр. Мондай ситуациядә бит инде яра кем очасы килсә очсын дип түгел, монда очуларны ябырга тиешләр. Булды, очмыйсың, булды, ябылган. Бу бит бөтен сүз ниндидер, әгәр дә уйлый башласак, шундый нәрсә дип әйтим соң, шундый баткаклык дип әйтердем мин моны. Бөтенсе бер-берсенә бәйле бу. Бөтенсе бер-берсенә. Беләсеңме, безнең Ваемсызлык инде ул әйе. Авось дигән әйбер бар. Менә безгә эләкмәс, миңа эләкмәс. Менә biz аны үзебездә дә еш кына сизәбез. Безнең үзебезгә дә хас ул әйбер. Чөнки без шушы Советлар Союзы таркалгач яки Советлар Союзы таркалганда туган балалар, әйме? Һәм шуңа күрә бездән дә әти-әниләрдән күчкән менә шушы менталитет, безгә эләкмәс, безгә теге. Менә безне урап узар. Ни өчендер соңгысына кадәр нәкъ тә безгә эләкмәс кебек тоела. Ләкин менә шушы ситуациядә мине тагы бер әйбер куандырды. Бик масса күләм булмаса да, сәнгать әһелләренең, артистларның, фикер ияләренең, лидерларының өндәүләре менә шушы өйдә утырырга. Чөнки чыннан да Instagramда әлбәттә инде артистларны, сәнгать әһелләрен карыйлар, күзәтәләр, аудиториясы зур бит инде. Алар мин дә шулар исәбендә булдым дип куанам инде. Ничектер өндәү алып бардылар. Алып барды. Гади халыкка аның да тәсири ясамый калмады. Чөнки безнең халык телевидение, радиодагы әйткән ничектер официаль өндәүләргә инде ышанмаска өйрәнгән. Телевидениедагы нидер өндәүләр алар һәрвакыт я куркыту, я манипуляция дип кабул итә инде халык. Ничектер аларга иммунитет күптән бар. Менә гади телдә, гади артист өйдә утыр инде дустым, җүләрләнеп йөрмә инде дип әйтү аларга тәэсир итте һәм чыннан да менә соңгы дулкыннарда аның да тәэсире булды халыкка. Шуңа күрә халык барбер азмы Сорамакчы да идем бу хакта. Сезгә менә дәүләт оешмалары чыкмадымы? Шундый өндәүләр ясагыз әле дип. Менә блогерлар белән эшләргә мөмкин инде. Әгәр син рәсми әйтүләр халыкны ышандырмаганлыгын беләсең һәм блогерларга чыгып һәм блогерлар аша бу әйберне эшләргә мөмкин иде. Сезгә чыгучы булмадымы? Менә мин аны да сорамакчы идем. Миңа калса, аны берәүгә дә чыкмаганнар, чөнки дәүләтнең әле аңа аларның бай да бик каты кинәт кенә
эшләре барлыкка килде, тиз генә хәл итәрлек. Хәтта миңа калса, аңа кадәр вакытлары да, җайлары да калмагандыр. Күп кенә блогер, білмим, блогерлар миңа калса үзләре үз инициативасы белән эшләделәр моны. Бар, әлбәттә юк, телевидениедә менә актерларны күргәләдем мин. Петров 2нче каналда, тагын калган каналларда алар дәүләт заказы белән эшләнгәндер, канал заказлары белән. Ләкин шәхси Instagram, шәхси блогерлар аларның дәүләткә кагылышы юк. Юк, мин дә Айвазга кушыла алам. Миңа да алай дип мөрәҗәгать итүче булмады. Һәркем теге үзеннән чыгып, үзенең фикерен белдерде. Булды артистлар арасында да булды. Мин шаккатып карадым кайберсенең блогларында. Нәрсә башланды инде? Паникага бирелмәгез. Бисмиллабызны әйтәбез дә сәхнәгә чыгабыз. No, бисмиллахны мин дә әйтәм, син дә әйтәсең, ләкин сакланганы Ходай саклый. Бисмиллахсыз Аллага шөкер, беребез дә йөрмибез, ләкин бит инде зрәк кенә ситуацияны аңларга, чамаларга кирәк. Менә андыйлар да булды артистлар арасында, ләкин Аллага шөкер, Айваз әйтмешли, күбесе үз аңлы һәм вакытында туктады һәм туктарга өндәде. Менә хәзер сез күрдегез микән, кайбер җирләрдә инде шундый онлайн туйлар да уздырыла башлады. Мондый нәрсәләр булырмы? Менә хәзер кемнеңдер апрельгә билгеләнгән. Июнь башында бик күп бит инде ураза, әле ураза булачак, уразада барыбер тынып торачаклар инде һәм уразага кадәр һәм уразадан соң барыбер күпмедер туйлар билгеләнгән. Менә ул парлар нишләргә тиеш? Өйләнешми торырга тиешләрме? Яки язылып куеп булса да соңынрак туй үткәрергәме? Менә сезнең бу хакта ничек фикер? Минем фикерем шундый, менә минем апрельдә 2 туй иде, 2 туй күчерелде. Һәм күчерелде билгесез срокка әле. Алар әйттеләр, җәй көне үткәрәчәк. Без сезгә хәбәр итәбез, даталарын бергә билгеләрбез сез буш вакытта дип инде. Һәм июньдә 2 туй, алар шулай ук әле июньдә бер нәрсә дә булырга үткәрергә ярамый дигән әле закон да чыкмады, сүз дә чыкмады. Ләкин без алар белән аралашып торабыз, ул парлар белән, алар әйттеләр, күчерергәдер, шулай бит Гөлназләм әйтәм. Әлбәттә күчерергә. Минемчә бу өлкәдә ашыгырга кирәкме, әгәр дә кеше бер-берсен ярата икән, име? Нишләп тизрәк язылышырга, тизрәк өйләнешергә, ул теге онлайн туй ясау, ул бөтенләй көлке нәрсә инде онлайн туй. Җитә ала берсә, үтә бу вакыт, үтәчәк, августта ясарга була, име? Сентябрьдә ясарга була. Иң мөһиме тыныч күңел белән бит шулай бит кунакларыңны, теләгән кешеләреңне чакырып, инде бу вирус үткәннән соң рәхәтләнеп, үзең теләгәнчә барысын да эшләргә кирәк дип уйлыйм мин. Нәрсәгә ашыгырга? Айваз, син нәрсә әйтә аласың? Яңа гына өйләнгән кеше булар. Мин менә 12 ел гаилә тормышында яшәгән кеше булар. Сөйнәп утырадыр инде Айваз. Яры өйләнеп калдым. Белмәсең, ашыкмады юннан генә ашыгыгыз. Алайса соңга калырга мөмкинсез. 30да өйләнергә мөмкинсез аннары. Беләсеңме, мин ничек уйлыйм? Әле минем шушы көндә, менә 3нче көнне генә берәүләр сентябрьгә туй турында сөйләшү бара инде безнең. Әле күрешкән юк. Әйдә күрешәбезме дип язам. Мин әйтеп, туктагыз, ашыкмагыз. Әле мин әйтәм, идән дә чыга алмыйм. Инде күрешү. Алар киресенчә менә ашыгалар. Аларның менә үзләренең алып баручыларында урыннарында инде төгәл теге вариантларын сайлап инде ябып куясып киләр бу мәсьәләне. Гомумән миңа калса, июнь Кытай мисалында, анда Кытайда 2 ай дәвам итте. Төп төгәл 2 ай шушы карантин режимы. Һәм әкрен генә алар хәзер чыгып бара. Инде сәнәгать өлкәсе дә янәдән үз рельсларына кайтып килә. Шуңа күрә бездә әле менә шушы 2 айны гына карасак та, уразалардан соң Аллаһ бирсә, планлаштырылган. Менә барысы да үтәлеп, кеше карантин нормаларын саклап өендә турса, вирус таралмаса, җәй башына ала берсә, бездә нормальләшәчәк ситуация. Шуңа күрә ким дигәндә планлаштырылган туйлар алар узачак. Ник дигәндә, әлеге туйларга әзерлек битендә аларның әле генә башламаган. Алар белән минем белән сөйләшүгән көннән бирле аларның инде бюджеты формалашкан, бюджетка акча уйланылган, саналган, ресторанга түләнгән, аренда хакы. Кризис ул бит кинәт кенә килми. Хәзер менә без 2 ай, 1 ай утырдык та, кризис килеп төште түгел. Аңлавыгызча, аның нидер бер сорагы бар. Менә миңа калса, аның кризисның авырлыгы туры киләчәк сентябрьгә, октябрьгә. Чөнки әле кешенең нидер запаслары бар, эшләгән акчалары бар. Ул аларны әкрен-әкрен генә әлбәттә экономияләп тотачак, ләкин менә аның кризисның теге авыр чагы эләгәчәк менә күзләргә дип уйлыйм мин. Аңа кадәр планлаштырылган чаралар беренчедән үтәчәк, икенчедән хәтта менә шул 14нче елгы ситуациядан гына чыгып фаразлыйм.
туй шараларына килгәндә, бәлки хәтта концерт шараларына килгәндә, бигрәк тә туй шаралары, концерт икенче мәсьәлә хәзер, концерт турында фикеремне әйтермен. Туй шараларына килгәндә, туйның бары бердә бюджеты аның формулаша килгән кунакларның кечкенә генә керемнәреннән, ягъни мәсәлән, килгән кунаклар 3000, 4000, 5000 акча салып, ахыр чиктә бөтен туйны капларлык 500 мең акча чыга. Әйме, бу үзенә күрә, мин һәр вакыт әйтәм инде аны. Туйлар бүгенге көндә нәрсә өчен күп урнаша, чөнки аны бер генә кеше түләми. Аны туйга җыелган 100 кеше түли. 100 кеше 5,000, 3,000 акча салып, сүздә юк, бюджеттан тора. Кеше артистларда күбрәк заказ бирә икән, күлмәкләрен тагы да кыйммәтрәк итә икән, ул минуска чыга. Ким дигәндә кеше аны бүгенге көндә чыгарга тырыша 0-га, һәм чыга ул кунаклар хисабына. Шуңа күрә бу очракта туйлар саны сизелерлек кимемәячәк дип саныйм мин. Шушы фактордан чыгып. Кеше бары бердә менә теге ул әзрәк кыскартачак программаны, ниндидер кимерәк ясаячак шул җырчыларны, азрак саны, ниндидер шоу программалар. Гомумән менә шушы 0-га чыгарлык итеп эшли алса бюджетын, алар саны кимемәячәк. Чөнки ул табигый процесс өйләнү, табигый процесс үлү, табигый процесс. Монда муллалар, кем әйтмешлек, бер кайчан да минуста булмаячак. Туй хәзер шулай 500 мең торамыни ул? Туй уздыру 500 мең. Күптән туй уздырган юк. Туй уздыру, юк, туй уздыру 100 мең. Кемнең бюджетына карамый, туйны 100 меңгә дә уздырып була. Туйның бюджеты бар 5 миллион, 10 миллион ясаучыларда. Монда инде һәркем теге юрганыңа карап аягын сузасың диләр бит әле, нәкъ шулай монда. Соңгы тапкыр 10 ел элек өйләнешкән идек диярсең. Хәзер ситуация бик нык үзгәрде. Аннан бит әле ситуация шул алып барышларга килгәндә, хәзер әле менә бу кризис белән генә бәйле түгел. Ниндидер алып барышсыз форматлар дигән әйбер чыга башлады. Менә кайчандыр бер алып барышлар бумы чыккан кебек, кеше бит ул шулай ук шоуларга һәм форматларга килгәндә үзе дә стабиль түгел. Ага менә хәзер башта йортта уздыралар иде туйнаймы, күп аннан соң бөтенсе мода кирде банкет залларында оештыру. Әлбәттә инде моңа спрос булганлыктан тәкъдим итүләр дә күбәйде. Алып барышлар артты, банкет заллары артты, шоу программалар артты. Бары бер иртәме соңмы кризиска карамастан, менә шушы шоу программалар, ивент дип әйтгәндә алып бару өлкәсе ул икенче формага үзгәрер иде. Һәм шуннан да алып барышлар юкка чыгарга мөмкин иде. Чөнки шуннан да менә хәзер инде әкренләп Европадан килә алып барыш туйлар дигән әйбер. Чиктер теге. Шоу программаларсыз лофт стилендә, җиңелчә стилдә. Шуңа күрә алып баручылар ни эшләячәк? Алар яисә нидер адаптациягә күчәчәкләр. Алар яисә оештыручыга әйләнергә мөмкиннәреме, яисә башка форма. Шунда алып баручы түгел, берәр модератор дигән яңа профессия чыгарга мөмкин. Һәм калганы. Шуңа күрә монда кризис дип кенә торып булмый. Бәлки бу кризис тизләттер генә әлеге процессны. Формасын иртәме соңмы барбер үзгәртер иде. Менә заманында кайчандыр бер уен автоматлары шаукымы булган кебек, шаукымы булды, аннан соң китте. Законнар белән, чыккан законнар белән дә бәйле әлбәттә, ләкин инде бер замана модасы бар иде. Һәрбер шырның үз күренеше бар. Үз ниндидер теге хайплы күренеше бар. Монда да шул ук. Ниндидер фараз ясарга була, ләкин күпчелек очракта ул табигый рәвештә адаптация гына булачак, алып баручыларның да. Чөнки шул алып барышлар әкрен генә әйләнергә мөмкиннәр блогерларга. Аның өчен дә аларга хәзер теге тәҗрибә бар. Барлык тәҗрибә дип атыган без аны әйтәбез. Тәҗрибә бар. Шушы тәҗрибәне әгәр дә аларга офлайн шараларга спрос кими икән, алар әкрен генә шушы тәҗрибәне күчерәләр онлайнга, әйләнәләр блогерларга һәм төрле форматтагы шулай ук аларга финанс яктан кирдим китерә торган формат. Юк, менә ул блогер дигәннән ул хәзер әгәр дә хәзерге ситуацияны карасак, әзрәк кенә көлке дә, чөнки бөтен артистлар, бөтен алып баручылар чынлап та блогерлар булып беттеләр хәзер менә бу карантин вакытында нәрсә эшләргә. Белмим, халыкка кызык микән, юк микән? Миңа шәхсән үземә кызык түгел. Һәркем җырлый инде. Һәркем, нәрсәдер эшләргә тырыша инде әлбәттә, әйме теге, нәрсәдер сөйләргә тырыша, тынычлан
планыгыз дияргә тырыша, кемдер носки бәйли, кемдер ашарга пешерә, һәм моны бөтен Instagramга чыгара. Шуңа күрә хәзердән үк инде аларны менә шушы күңел ачу өлкәсе күчте Instagramга һәм үзләренең тормышларының кухнясын дип әйтик, алар үзләренең социаль челтәрләрендә күрсәтәләр дип әйтә алабыз без хәзер. Бу факт. Менә шушы кичкенә генә модель бит инде, уйлап кара, көннәрдән бер көнне алып баручы профессия юкка чыкса, Шуны әйтә, башланды бу модель дип әйтүем, әйе. ул бит таксист булып эшкә урнаша алмый. Аның белгән әйбере сөйләү, күрсәтү, ниндидер бер контент ясау дип әйтик инде, әйме? Шуңа күрә ул иң беренче мөмкин булган Контент ясау һәм аның караучылары, тыңлаучылары шул ук Instagramга күчә ала. Аларның фанатлары дип әйтикме? Һәм шуңа күрә алар тиз арада кеше дә күп җыя үзләрендә. Мәсәлән, мин билгесез кеше әйтик, шул арада 100 мең яки анда 50 мең, 30 мең кеше җыя алмыйм. Күпме генә анда бәйләсәм дә, пешерсәм дә, балаларымны күрсәтсәм дә, алай тиз генә җыя алмыйм. Аларның потенциал аудиториясы инде бар. Аларны әз генә үзләренә кертәсе генә. Дөрес эшли белгән очракта, кызык контент эшли белгән очракта, чынлап та бу кешеләр Instagramга күчеп үзләренең тормышларын алып баралар. Ләкин акча эшли алалармы? Менә монысы инде икенче сорау, чөнки шул ук җырчылар сәхнәләрдә җырлаганда алар акча эшлиләр. Шул ук, мәсәлән, алып баручылар ниндидер реклама ясаганда, нәрсәләр тәкъдим иткәндә акча эшлиләр. Ә монда өйдә утырып кына шулай ук акча эшләү мәсьәләсе, монысы инде икенче мәсьәлә, монда акча эшләп булмый дип нәтиҗә ясый алабыз. Ну, ясасак та бер син әлегә шулай дип саныйсың, әйме? Миңа калса беләсеңме ничек? Менә татар эстрадасы феномены бар бит, әйме? Бөтен хәтта кеше милләтләрне генә карасаң да, шул ук Марый, Утмурт, безнең тирәдә яшәгән, Россиядә яшәгән, берсенең дә эстрадасы юк. Ничектер бездә ясый алдылар, булдыра алдылар менә эстрада моделен, һәм эстрада бүгенге көндә ул бизнеска әйләнә алды. Миңа калса, безнең бүгенге көндә блогерлык аның кадәр бизнес дип кабул ителмәсә дә татар телендәге блогерлыкны әйтәм. Минемчә, чөнки без аңлыйбыз инде, дөнья күләм, Россия күләм инде блогерлар алар миллионер һәм шуннан да бизнесменнар, әйе. Бүгенге көндә иң әйе. Ә менә моңа ал шартлар булса, безнең татар блогерлыгы да ул шундый бизнес моделенә әйләнә ала. Чөнки аудитория татарча җыр, татарча концертлар караган аудитория ник әле аларның бит инде потенциалы бар, шушы татар телле контентны карага. Татар юмор концертларына баралар, Мунча ташлары, Дамир Сабировлар театрларга йөриләр һәм шул аларның векторлар әз генә онлайнга күчсә, менә күз алдыгызга китерегез, бөтен концерт караган, юмор караган, театр караган аудитория өйрәнеп алды ди онлайн мәйданнарны, Instagramнарга барысы да теге өйрәнү генә түгел, карарга өйрәнү. Философиясы, аның культурасын булдыра алсалар, шул ук менә бүгенге көндә YouTube'ны татарлар әлегә үзләштерә бетермәделәр, ләкин Instagramда контент кабул итү культурасы көчле аларның. Менә күз алдыгызга китерегез, аларның векторлар күчте ди, һәм шуннан да бөтен күпчелек артистлар, блогерлар алар тиешле контент чыгара башладылар ди, кызыклы контент, конкуренция аркасында тагын берсен-берсе уздырып сыйфатын үстерә башладылар ди. Миңа калса, моның ал шартлары бар һәм татар блогерлыгының да яшәү шанслары бар. Яшәү һәм бизнес моделенә әйләнү. Ну, бөтен җирдә дә булыр дип уйлыйм инде. Әйе, бөтен җирдә дә, бөтен өлкәдә дә. Сүгәшәкләр инде. Иң мөһиме аларны бик каты сүкмәсеннәр генә, әйме? Татар эстрадасын сүккән кебек. Менә шушы сүгүгә карамастан эшләүен дәвам итсә, ул оңышка ирешәчәк. Эстрада шул бит инде. Сүгәләр, аңа карап кулларын төшермәсә, боекмаса, эшләүен дәвам итсә, артист. Бөтен бу өлкәдә шул ук инде ул. Теге суга баралар башыңа, ә син әгәр дә үз юлыңны беләсең икән, һәм син үзең дөрес икәнеңне беләсең икән, алга барырга. Әлегә тынычлап кына бу периодны өйдә уздырырга. Менә шулай итеп эфирлар ясап, күрәсезме, бер күңелле генә шөгыль табып алдык үзебезгә бер ярты сәгатькә. Ой, рәхмәт сезгә зур итеп шушы әңгәмәгә кушылганыгыз өчен. Күңелле булды. Бер дә паникага бирелү булмады һәм шушындай подкастларны ала бирсә тагын да яздырырбыз. Дәвам итәрбез. Паникага бирелмик. Өйләребездә якыннарыбыз белән рәхәтләнеп әлегә утырып торыйк, түзик, сабыр булыйк.
яңа дөньяда яши башлаячакбыз. Моңа әкрен генә күнегик. Барысы да әйбәт булыр. Рәхмәт сезгә. Алла бирсә, менә шул нотада бетерә кирәк. Барысы да яхшы булачак, Алла бирсә. Нәйт айвасында күрдем әле, ничә ай күргәнем юк. Аллага шөкер, язып торыгыз. Юк, мөһиме менә нинди генә ситуация булмасын, кешелеклелек сыйфатлары җыелмасын иде. Чөнки шуннан да менә кайгыда һәм шатлыкта кешенең ичке натурасы күренә. Бик каты кризис була икән, кеше әгәр дә аның içinde naşarlık var iken olan naşarlıkka çıkara başlıyor. Kimnedir aldı, internetten aldı, bakışa işli, urli, eymi? Ya ise kirisinçe, krizista kimden tut көңілі yaxşı iken, kimgedir buluşa başlıyor, yerden ite başlıyor. Şatlıkta da şu. Mena kalsa mena şu situasiyada biz özümüzün yaxşı sıfatlarımızı işke jige alsak, barısı da yaxşı bulacak. Eğer de indi Allah saklasın, kişi biraz akmaklığı arkasında, işindeki тискәре сыйфатлар аркасында аларны гамәлгә чыгара башлый икән. Монда инде бераз кыенрак булачак әлеге ситуацияны чыгарга. Иң мөһиме менә шушында барлык кешенең бердән булып яхшы юлга юнәлдерергә үзенең энергиясен. Аның үзенә дә алай җиңелрәк булачак эштән һәм башкаларга да җәмгыятьтә яхшырак булачак тирә-юньдәгеләргә. Ярый, шушы оптимистик нуктада бүгенге подкастыбызны тәмамлыйк. Без бүген тамадалык алып баручылар күңел ачу өлкәсендәге бүгенге вазгыять турында сөйләштек. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст иде. Безнең белән Гөлназ Сәфәрова һәм Айваз Садыров булды. Рәхмәт сезгә килүгезгә, рәхмәт сезгә сөйләшүегезгә. Сау булыгыз. Исән сау булыйк. Килдек, ничек кайтырбыз икән? Белмим инде. Бик әкрен генә кайтырга тырышыгыз инде. Рәхмәт, Эльвира. Азатлык радиосы, татарча подкаст.